Siz Tatarlar Tapşon Qarisa Suyda Flora Abdullina, İsәнмесез программада күтәреләчәк темалар. 18-нче гасыр башларында нигез салынган татар Каргалы Саулы халкы ата-бабасы җирен саклап калырга тырыша. Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы еллык эшләренә нәтиҗә ясады. Профессор Резида Мөхәммәд Шинаны рәис итеп билгеләделәр. Сахалинда яшәүче татарлар Сунью шәһәрчегендә җирләнгән татар батырларының исемнәрен барлаган, туганнарын эзлиләр. 21-нче гасырда Әмирханнар эшен дәвам итүчеләр булырмы? Галимнәр әлеге сорауга җавап эзләй. Быел татар әдәбияты классигы Габдулла Тукайның якын дусты Фатих Әмирханның туына 125 ел. Әмирханнар нәселеннән Илдус Госман улы бүгенге көндә Фатих Әмирханның әтисе Зариф хәзрәтнең төзи башлаган нәсел агачы шәҗәрәсен дәвам итә. 14 булуны мәгълүм. Илдус әфәнденең бабасы Нәҗип хәзрәт белән Фатих Әмирханның әтисе Зариф хәзрәт бер туганнар. Дөрес нәсел җипләрен тарихи чыганакларга таянып, хәзер инде гүр иясе Галим Раул Әмирхан да алып барган. Татарлар программасында татар зыялысы белән булган әңгәмәдә саклана, фикер иясе һәрчак узган гасырда яшәгән татарларның эшчәнлекләрен тәфсилләп сөйләүчеләрдән иде. Сүзебез Фатих Әмирхан турында. Бөтен гомерен үткәрә шушы нидә, кирсидә инде, креслода инде үткәрә. Шунда яза инде шушы бөтен гомерен. Үзенә күрә шуның өчен бит Хәсән Туфан Прометей дебаты инде. Ул нигә арбага бәйләнгән язучы инде ул. 19 яшендә паралич алган татар зыялысы Фатих Әмирхан Габдулла Тукай белән иҗатташ дуслар булганнар. Искалу кичәсе Тукайның әдәби музеенда узуы очраклы түгел. 21-нче гасыр галимнәре Фатих Әмирхан иҗатына бәя бирүче чыгышлар яңгыратты. Фикерләре тупланган академик басмасын әзерләү кебек җитди мәсьәләне күтәрделәр. Тулы басмасын укучыларга тәкъдим итәргә кирәк. Дөрес әле без Габдулла Тукайыбызның да тулы рәвештә академик басмасын әзерләп тапшыра алганыбыз юк. Менә параллель рәвештә Фатих Әмирханга карата да бу эш башкарылырга тиеш дип уйлыйм мин. Фатих Әмирхан туган Казан каласында аның исеме берникадәр мәңгеләштерелгән дип әйтергә мөмкин. Исемендәге урам бар, әдәбият музее ачылыр дигән фикерләр яңгырый. Анда Фатих Әмирханның да иҗатына караган материаллар тупланыр дигән сүзләр бар. Дөрес, соңгы елларда аның иҗаты белән бәйле китапларның басылганы юк. Бу эш безнең халыкка килешә торган эш түгел дип әйткән. Бу ясыз мисезнең халык түгел дип. Бәдбәхет. Кашаннан бирле безнең халык түгел булып киткән син, Фатих Әмирхан Габдулла Тукайның гаиләсе булуын, аның шәхси тормышының җайлы булуын да теләгән. Һәм хәтта аны башлык күзле итү өчен яшерен генә үзенең ерак туганы, чистай шибәре Зәйтүнә Мәүлүдова белән дә таныштыра. Аларның җавапсыз мәхәббәте турында китаплар бастырыла тора, әсәрләр иҗат ителә. Фатих Әмирхан дустын гаиләле итәргә никадәр тырышса да, аның уе тормышка ашмый кала. Нәрсәне ташлап, сезнең белән качам. Тарих өчен курбан итәм үземне. Куркасыз сез. Үләсен белгәч инде Тукайның, мин дә синең арттан узак тормам, китәрмен инде ди. Шуннан соң ул аңа әйтә: "Синди узак яшә" дип. Габдулла Тукай вафатыннан соң Фатих Әмирхан 13 ел яшәй. Ул да үпкә чиреннән 40 яшендә фани дөньядан бакый дөньяга күчә. Илдус Госман улы хәзер мәгърифәтчелек юнәлешен алга куеп эш йөрткән Әмирханнар үзләренең фондларын оештырганлыкларын җиткерде. Бу нәселнең фаҗигасы бер Әмирханнар нәселенеке генә түгел, бөтен татар халкыныкы диде. Шагыйрь Зөлфәт сүзләре белән дә әйтсәк, ак сүз хак сүз белән кисеп, кара түрдәй дәүрне саклады халык намусын Әмирханнар кавме. Тамырларыннан аерылмасыннар. Тамырларыннан аерылдымы, нинди генә зыялы, нинди генә затлы булма, барыбер аның тәсире кала. Чөнки яңадан бер киселгән икмәкне ябыштырып булмый. Яңадан кайттык инде без әлбәттә авылга түгел,
бөтенесе шәһәргә кайтты. Ул шәһәр шартларында теге подвалларда, ниләрдә яшәп, бик авыр кыенлыкларда яшәп, туган телене дә онытучылары булды. Илдус Хусман улы Әмирханнар фаҗигасы дигән китап язуын әйтте. Белеме буенча математик, бар гомерен педагогия эшенә багышлаган. Иҗтимагый эшләрдә дә актив катнашучылардан, заманында татар иҗтимагый үзәген җитәкли, мәгариф берлеге рәисе дә була. Әмирханнар нәселенең бар уе, фикере Әмирхания мәхәлләсен ачу, без инде мәхәллә ача алмадык, без көллият ачтык, хәтта университет ясарга да тырыштык. Шуның нигезендә. Әмирханнар нәселе мәгърифәт юнәлешен күз уңында тотып җыен уздыра. Тагын шунсыга Кай бинасында Кол Шәриф исемендәге Татар рухи дөньяви университет ачкан булалар. 5 ел эшләй. Лицензия ала алмау сәбәпле ул ябыла. Ягъни аларга эшегез Россия мәгъриф стандартларына туры килми дигән фәрман җибәрәләр. Biz дәрәҗәгә чыннан да онытылмыйбыз, мәгърифәтчелек юлыннан барырга тырышабыз. Һәм менә бу юлны, мәгърифәтчелек юлын бүген менә әйтәләр бит, татар теле кирәк, татар мәктәбе кирәк, татар рухы кирәк, татар мөхите кирәк. Менә булар инде аны ясаганнар. Әлеге сүзләрне Әмирханнар нәселенең өлкән буыны, шул исәптән Фатих Әмирхан да васыят итеп калдырган. Дин белеме белән дөньяви фәннәр аерылгысыз төшенчәләр булып бергә барырга, һәм ул татарның шәхси белем учакларында укытылырга тиешле дигән фикерне алгы сызыкка куялар. Илдус Хусман улы ата-бабасының уен тормышка ашыру буенча бүгенге көндә дә эшен алып бара. Хәзер татарлар тормышында булган вакыйгаларга кыскача күзәтү ясарбыз. Быел 14 илне берләштергән төрки дәүләтләрдә Габдулла Тукай елы дип игълан ителде. Вакыйгага Анкарада старт бирелде. Түрксой халыкара оешмасының штаб-фатирында узган чарага Татарстаннан да делегация килгән иде. Күргәзмә дә оештырылган, анда Казан ханлыгы, Болгар дәүләте, башка истәлекле урыннарны картиналар аша күрергә мөмкин. Төркиядә 15ләп вакыйга булыр дип көтелә. Май-июнь айларында татарстанлылар шагыйрь мәхәббәте операсын тәкъдим итәчәкләр. Түрксойның журналистика өлкәсендәге премияләрен тапшыруда булды. Аңа Татарстан Яңа гасыр каналы лаек дип табылган. Татарстанның Россия Федерациясендәге тулы вәкиллегендә татар укытучылары белән очрашу булды. Милли мәгариф мәсьәләләре хакында сөйләштеләр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның тәбрикләве дә җиткерелде. Очрашуда Мәскәү мәгариф департаменты вәкилләре дә катнашты. Төбәкләрдә мәгариф юнәлешендә булачак килешүләр хакында да әйтелде. Үзара хезмәттәшлек итү, тәҗрибә алмашуда алып барылачак. Татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадада катнашучылар елдан-ел кими бара. Сәбәбе югары сыйныфларда татар телен укытмау белән бәйлелекне аңлаталар. Удмуртияның Ижевск каласында узган бәйгегә укучылар күбрәк авыллардан килгән иде. Биремнәр Казаннан җибәрелгән. Урта мәктәпне тәмамлаучылар Татарстанга юл алырга җыеналар. Алар фикеренчә башка юл юк. Удмурт дәүләт университетында татар бүлеге ябылган, педагогия көллиятендә милли бүлеккә абитуриентларны 2 елга бер генә кабул итәләр икән. Алда да безнең белән бергә булыгыз. Китапханабыз безнең инде бик бай тарихлы, чөнки аның Чишмә башында шундый зур олы шәхесләр торган. Риза Фәхретдин ул елларда безнең Оренбурда яшәгән, Фатих Кәримиләр һәм Рәмиевләр, бер туган Хусейновлар күпәтләр. Алар менә шушы китапхананы булдырганнар, халыктан башта китаплар җыйнап, үз акчаларын биреп, хәйрия итеп, менә шу китапхананы ачканнар һәм без инде менә 105 ел буена китапхананы сакларга тырышабыз. Безнең ул менә милли учагыбыз. Безнең хуҗаларыбыз, истә утырган хуҗаларга әйтсәк, татар телләрен бетерәләр бит, ябалар, ниләрдә мәктәпләрдә. Елдан ел әзәя татар теле дәресләре. Шулай дисәк, хуҗалар әйтә, барсы да ата-анадан. Ата-аналары балаларны укытасы килми татар телендә диләр. Шараларга килеп күрсәләр, кызыга әлбәттә халык, аларга ни булып китә, кызыгып китәләр, үз телләрен, үз тарихларын беләсләре килә. Шуңа күрә менә хәзер хәтта бер татар сүзе белмәгән халык та хәзер шалтырата менә татар теле өйрәнәсләре килә. Бар халыкта теләк бар ул. Әйтәләр, татар телен итеп укысалар, кыен керергә янәсендә югары уку йортларына.
нәрсәсе кыен белмим. Элегрәк безнең менә шундый авыллар бар иде, гел татар телендә генә бөтен дәресендә, хәтта математикаларында татарча укыйлар. Шул авылдан килгән балаларның уку йортларына керү проценты югарырак була торган, хәтта нигә караганда, менә урыс телендә укыган балаларга караганда. И грамотасы да без әйтәбез, татарча сөйләшкән кеше, укыган кеше татарча, ул рус телендә яхшы яза бит. Менә без үзебездән генә беләбез. Без менә татарча укып үстек, рус телен без русларга караганда яхшырак язабыз, грамотарак. Заманында 12 мәчете мәдрәсәсе белән тан тоткан татар Каргалысы авылы Оренбург өлкәсендә урнашкан. Бүгенге көндә 3нче мәчетләрен төзиләр, мәдрәсәләрнең ишекләрен ачырга җыеналар. Авыл халкына нинди генә заманаларны күрергә туры килсә дә, Галиҗәнәп Коръән китабы һәрчак түрдә булган. Аларның күңелләренә ата-бабасы васият итеп калдырган җир язмышы таңгылык бирмәй. Фикерләренчә, җирсез милләт була алмай. Оренбургтан 15 чакрым еракта урнашканлыктандыр күрәсең, калын кесәлләр җирләренә күз ташлаган. Күпне күргән, күпне ишеткән татар Каргалысы авылына 1745 елда нигез салына. Хәзерге Татарстанның байлар сабасыннан 5 гаилә килеп урнаша. Араларында Раул Хаялинның да бабалары булган. Сәүдәгәрлек эшен алып барганнар. Мәңгелек йортлары тарих битләрен күз алларга ярдәм итә. 12 мәчет эшләгән бүгенге көндә 2 мәчет, 3нчесе төзелә. Мәдрәсә салына, Коръән уку бәйгеләре, дини юла бәйрәмнәренә күмәкләшеп уздыралар. Безнең авылыбызда бүтән нәрсәкәй булмаса да, интәү китап, менә без үскән вакытта да безнең әтиләр, әниләрнең бүтән эше шул балаларга китап, балаларга укыту. Шуңа күрә безнең авылыбыздан балалар укырга тырышалар. Төрле уку йортларында укыйлар, зур кешеләр чыккан. Менә шушысы мине бигрәк тә нык куандыра да. Авыл халкы элеклектән китап кадерен белеп үсә дисәк ялгыш булмас. Мәктәп директоры Тәүхидә ханым үзе дә бу авылда туып үскән. Әлеге мәктәптә укыган. Оренбург педагогика институтының чит телләр факультетын тәмамлаган. Безнең мәктәптә татар теле һәм әдәбияты ничек укылган булса, шулай дәвам ителә. Без замана җилләрен кертергә тырышмыйбыз диде. Кайбер ата-аналарның карашы гына тискәре якка үзгәрә башлаган. Татар теле нәрсәгә кирәк ул дигән фикерләр юк түгел. Мәктәп директоры белем учагында гореф-гадәтләрне чагылдыручы бәйрәмнәрне еш уздыруларын әйтте. Без балалар белән бергә виртуальный музейлар ясыйбыз. Менә гаилә елы булган вакытта без бүтән авылда булган гаиләләрне балалар аша изучить итеп, аларның шәҗәрәләрен ясап, менә шуларны бүтәнесен дә виртуальный музейга керттек. 2 тапкыр миллионер мәктәп исеменә лаек булганнар, моның белән матди якларны гыталганнар, ягъни белем учагын заманлаштырганнар. Үзләренең телестудияләре дә бар. Бирдә 420 бала укый, 1нче сыйныфка 50 бала кергән. Демографик күрсәткечләр үсештә. Укытучылар безнең кулланалар менә шушындый бәләкәй генә компьютер белән бу аталайны классный журнал дип. Бунда балаларның фамилиялары ниләре кертелгән, һәм дә инде укытучы, классный руководитель оценкаларны шушында кертә дә, шуннан соң электронный юл белән родительләргә атна сайын шуша оценкаларны җибәрергә мөмкинчелеге бар. Бай тарихлы авылда заман технологияләреннән оста файдаланалар. Чит төбәк укытучылары белән дә элемтәгә керү мөмкинлеге бар. Якын киләчәктә бу юнәлешне тормышка ашырмакчылар. Борчу мәшәкатьләре дә юк түгел, ул Галиҗәнәп җир белән бәйле. Авылда 4000-гә якын халык яши, Оренбургтан 15 чакрым җирдә урнашкан. Татар Каргалысы авылы җирләренең бер өлеше пай буенча колхоз карамагына фермерларга бирелгән. Авыл янәшәсендәге җирләр закон нигезендә Сакмар районы советына күчерелгән. Аукцион аша үткәреп, унар елга бирәләр. Шул зур массивлар белән безнең җирләрне. И газетада пропечатываться итәргә тиеш, но пропечатывается кадастровый номер гына язылып. Кадастровый номердан 99,9% кеше белмей месторасположение. Шунлык белән күп участоклар безнең авызны ачып торып калабыз, белә алмыйча кайда бирелгән. Помимо в ущерб интересам населения. Менә хәзер 82 гектар җирләре татар Каргалысында бер кайчанда яшәмәгән. Чит ят кешеләр кулында. Таңшынсы хак Раул әфәнде әле күптән түгел генә авылның хакимият башлыгы булып сайланган. Авызны ачып, күзне йомып бирсәң, бер нәрсәсе торып калабыз. Менә теге история китабында бар иде, элегрәк безнең вакытта бер крестьян басып торган аягын тотып бер калачыкта. Топ шул хәлгә калабыз. Бу якта менә 220 бергәннәр гектар общественный печән батырган урын ул. Мал йөри, Сакмар суына тигәр. Тоже 10 елга бирелгән 220 гектар, шул аукционда 20 апрель 10 ел. Хәзер инде бердән-бер юл үз авылы җирләрен су таша кире кайтарырга уйлыйлар. Монда бирделәр 10 елга
скажем, фермерларға бір сөзді айтмын мен. Өзіміздің фермерлар 10 елға. И шул вакытта килеп чыгарга может заманчивый инвест-проект. Вдруг келер берәү, әйтә мен онда фабрика салам. 50 кеше эшли торган була. Доход шушы хаттан килә сезнең местный бюджетка. Миңа нәрсә яхшы. Иш фермер доход имейткәнеме или 50 кеше авылның шунда эшләгәнеме. Бюджетка, местный бюджетка кергән налог. Конечно, икенчесе. Миңа лучше 50 кеше эшләсә, и налог керсен күбрәк. Чем фермер, тоже безнең кеше. Но анда ишкенә кеше эшли. Алар бары татар каргалысы авылы җирләрен үз фермерларына бирергә дигән таләпне куя. Әлегә авыл җирлеген күтәрер өчен инвестиция ясарга теләүчеләр булса, безнең диде Раул әфәнде, бүгенге көндә җиребез юк. Татарстаннан килгән Бөтен дөнья татар эшкуарларына ярдәм итү ассоциациясе директоры Фәрдү Разаев, Бөтен Россия татар авыллары ассоциациясе рәисе Рәшит Сәнҗәпов очрашуда Чувашиянең Тукай авылы мисалын искә төшерделәр. Андагы барлык җирләрне авыл халкы мәчет җирләре итеп рәсмиләштергән. Алар тәҗрибә уртаклашу ягында. Пенза өлкәсе Урта Әләзән, Самар өлкәсе Гали авылында эшләүче фермерлар үрнәгендә эш юнәлешләрен оештырырга ниятләп торалар. Фикриясе Әхсанбаянов дөньяда иң зур 3 кеше барлыгын язган. Беренчесе су, икенчесе ут, өченчесе хатын-кыз. Соңгысының мәгънәсен Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы утырышында гынатырга тырыштылар. Вакыйга булган урыннан репортаж. Традицияләрне мирас итеп калдырырга түгел, аны яулап алырга кирәк. Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының әлеге сүзләрне түргә урнаштырулары юкка түгел. Фикерләр һәр чорда да актуаль яңгырашты. Икенче татар гимназиясе директоры Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе Камария Хамидуллина эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Россиянең күп кенә төбәкләрендә, шулай ук чит илләрдә Ак калфак оешмасының бүлекчәләре эшли. 40-ка якын делегация татар гимназиясының тәҗрибәсе белән уртаклашкан. Очрашулар еш булып тора. Үзәктә татар телен саклау һәм аны яшь буынның күңеленә орлыклар итеп вакытында салу әһәмиятле. 2009 елда Финляндиядан, Австралиядан балалар кайтып, икенче гимназияда белем истәделәр. Сүз уңаеннан монысы инде чит ил татарларының гаиләдә балаларына тел өйрәтергә тырышуның чын асыл үрнәге. Әлегедәй күренешне җәйге каникул көннәрендә күзәтергә мөмкин. Сан-Францискода яшәүче татарлар белән инглиз теле проектында эшләтеп җибәргәннәр. Татар мөгаллимәләре Америкада стажировка көтү мөмкинлегенә ия. Татарча рәсемле сүзлектә нәшер ителгән. Камария Хамидуллина үз чыгышында милли мәктәпне ача алмаган кеше икмәк үстерә алыр микән дигән сораунда яңгыратты. Ана телен кимсетү күренешләренә кайчан нукта куелыр? Җитди мәсьәлә халыкара мәхкәмәдә дә каралыр дигән өмет бар. Милли мәктәпне бетерү ул баланы анасыннан читләштерүгә тиң. Һәм без хатын-кызлар моңа юл куярга тиеш түгел дип ассызыклады. Тарих битләренә күз салсак, Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының эшләп китүенә 20 ел вакыт узган һәм ул Сөембикә журналы базасында оештырылган. Россиянең күп кенә төбәкләрендәгечә Ноябрьск шәһәрендә дә оешманың бүлекчәсе бар. Еникеев, Терегуловлар нәселе дәвамчысы Гөлнара Хасанова җиткерүенчә, татар хатын-кызлары бу төбәктә активлык күрсәтә. Һәр кешенең үз нияте булырга тиеш. Балаң өйрәнсен дисә, үзең беренче пример булырга тиешсең. Татар телен өйрәнеп, шунда җырларын җырлап, биюләрен, шул әйтәм, спектакльләрдә куеп өйрәнергә мөмкин. Шунда әкиятләргә сөйләп, туган якларга кайтып, шунысы беренче инде безнең якта. Ульяновскида эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе Асия Мөлекова үз эшчәнлекләренә тукталды. Еллык вакыйгаларын өлкә губернаторыннан раслатуларын әйтте. Галимә Фирдәүс Вахапова Түбән Новгородта мөселман хатын-кызлар ассоциациясе эшләвен җиткерде. Алиһә затларның өлкәдә мәдәни мәчете язмышы белән бәйле мәсьәләләр күтәрелгәндә актив эш алып барганлыклары мәгълүм. Хатын-кызны тәрбияләү, менә мин дә үзебезнең университетта дәресләр алып барганда, анда этно һәм конфессиональ аспектлар буенча дәресләр алып барамын. Һәм дә мин дә беренче булып балаларга әйтәм, иң беренче ул сезнең абруйлы ана булуыгыз. Чөнки белем килер, профессиональ белем дә булыр. Эшли, ул килә андый нәтиҗәгә. Әгәр дә сез үзегез һәм балагыз ул акыл, белем яхшы нигезгә ятмаса, аның файдасы юк.
Фирдәүс ханым безнең белән булган әңгәмәдә мәгърифәтче Ризаддин Фәхретдиннең гаиләдә белемле ана булырга тиеш дигән сүзләрен һәрвакыт девиз, ягъни шиғар итеп куллануларын әйтте. Сәхнә түрендә Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасының беренче рәисе, җәмәгать эшлеклесе Роза ханым Туфетулова күңел хатирәләрен яңартты. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Бөтен Россия татар гаиләсе, Сара Садыкова фондлары, каләм ияләре, галимәләр, иҗтимагый оешма җитәкчеләре үз чыгышларында җәмгыятьтә хатын-кызның урынына тукталдылар. Һәм киләчәктә дә эшлисе эшләрнең тагын да күплеген әйтеп уздылар. Камәрия ханымга хезмәтләре өчен рәхмәтләрен җиткерделәр. Гел рәсемнәр белән эшләнелгән, менә шуларны бөтенесен җыеп, шөкранә кылу. Мөгаллимә Мәдинә ханым Абдулганиева 15нче гасырдан 21нче гасырга кадәрге чорда дөнья галимнәренең тәрбия юнәлешендәге эшләрен бер җыентыкка җыйнап алып килгән иде. Һәм ул аларны 2нче татар гимназиясенә тапшырды. Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе итеп Камәрия ханым Хамидуллинаның тәкъдиме белән педагогика фәннәре докторы Резидә ханым Мөхәммәтшина билгеләнде. Алиха Зәт белән моңарчыда эш юнәлешләрен бергә алып барганнар. Балалары да 2нче татар гимназиясендә белем алган. Заман яшьләре белән эшләүләрен дәвам итәчәкләр. Алар күбесе Америкада укып кайтканнар, Англиядә укып ятканнар иде. Замана яшьләре, шәһәр яшьләре дип әйтәм инде мин аларны. Барысы да әйтәләр, баламны Камәрия Зиннуровага алып киләм дип. Менә шуның өчен дә рәхмәт әйтергә була Камәрия Зиннуровна. Шуның өчен дә ул тарихның битләренә кирип калачак. Шуның өчен мин Камәрия Зиннуровнаның сүзенә битараф кала алмадым. Шуңа күрә аның эстафетасын алырга булдым. Камәрия ханым минем өчен үрнәк ана, педагог, татар хатын-кызын борчыган мәсьәләләрне шәһәр советы депутаты буларак та яңгырата алачак диде. Берлектә инновацион технологияларга таянып, конференциялар уздыруда күздә тотыла. Башкортстанда студентлар арасында волонтер движениесе бар. Алар эшлиләр яңа яшь гаиләләр белән, иретәләр әниләргә татар җырларын җырларга, бәбиләргә. Алар аңлаталар ни өчен баланы милли гимназияга бирергә кирәк. Алар татар әдәбиятын, татар балалар өчен әдәбияты белән таныштыралар. Бәлки безгә дә менә шул якны ничектер күтәрергә кирәктер. Конференцияда 2нче татар гимназиясендә белем алган Айгөл Хайри халык әсәрләрен яңгыратты. Алдынгыларга бүләкләр тапшырдылар. Сахалиндагы туган тел үзәге рәисе Зәкия Вәлитова җиткерүенчә, Кытайның Сунью шәһәрчегендә татар батырлары җирләнгән урын бар. 65 елдан артык вакыт узган. Исем фамилиялар аша туганнары табылса, хәрби оешмалар белән бергә зыярат кылу мөмкинлеген карарга җыеналар. Элемтәгә керер өчен адресларын тәкъдим итәбез. Көньяк Сахалин, Лин урамы, 297 йорт, 19 офис. Туган тел оешмасы. Городок Сунью находится в 112 километрах. Россия Федерациясы һәм Кытай Халык Республикасы шигеннән 35 чакрым җирдә Сунью шәһәрчеге урнашкан. Ул 20нче гасырның 30-40нчы елларында япон гаскәрләре тарафыннан чолганышта калган була. Җиңү тагын совет гаскәрләре ярдәмендә 1945 елның август аенда каршылыйлар. Белгечләр фикеренчә, тарих елъязмасының бу өлеше гел читләтеп үтелә. Шуңа да биредә булган мәшһәр көннәрне бик аз кеше белә. Альфа каналы фильм әзерләгән. Это крепость Шиньшань. Сейчас мемориальный комплекс недалеко от Сунью. Экскурсии здесь как... Бу бина Шиньшань корылмасы мемориаль комплексы буларак саклана. Сунью шәһәрчегеннән ерак түгел җир асты юллары, япон солдатларының казармалары, ягъни гаскәри часть яшәгән бина, һәрберсе ничек булган, шулай сакланган. Деревянные планки, да, в стены сделаны. И зимой, когда холодно, на них набивали одеяло. Диварлар агачтан эшләнгән, кыш көне аны җылыта торган булганнар. Көньяк Сахалинның туган тел үзәге рәисе Зәкия Вәлитова Сунью шәһәрчегендә 275 совет солдатының җирләнгәнен җиткерә. Алар чыгышлары белән Татарстан, Башкортстан, Үзбәкстан, Казакъстаннан булганнар. 1922 елда туган, 1945 елның 17 августында һәлак булган татар каһарманы Әсгать Габитов һәм башка татар батырлары каберенә Зәкия ханым Татарстаннан алып кайткан җирне сала. Анда яшәүче Кытай халкы белән аралаша. Сахалинда гомер итүче татар җәмәгатьчелеге Хабаровский хәрби хезмәткәрләре ярдәмендә каһарманнарның туганнарын эзләү эшенә алынган. Мәгълүматларны татарлар оештырган, төрле милләт вәкилләре катнашында узган кичәләрдә еш яңгыратсалар да, әлегә алар 3 кенә солдатның нәселен таба алганнар. Благовещенскида 2-сенекен.
Бу калада батырлар истәлегенә һәйкәл урнаштырылган, исем фамилияләре алтын хәрефләр белән ташка уелып язылган. Аларның күбесе хәбәрсез югалган батырлар исемлегендә булган. Оренбург Татар дәүләт театрына килүчеләр сирәгәйгән. Артистлар иҗади сәфәргә әзерләнә. Татар әсемнән нидер уйланып, әтекәеме карый миңа аелмайып. Театрга тамашачылар йөрмәүе дигәндәй хәзерге вакытта бик зур проблема. Ул безнең өчен дә проблема. Миңа калса күп милли театрлар өчен дә бик зур проблема. Бүгенге менә шулар киләсе атнада татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткерергә тырышырбыз. Сезнең белән Флора Абдуллина иде. Сау булыгыз.